Менә яз башында, май аенда күрсәткән идем инде мин сезгә. Әнә шунда. Менә чәчәкләр, колокольчиклар, пионнар атып бетерде. Менә, менә суганнар үсте. Те вакытны чәчкән генә иде, кара җир генә иде. Сарымсаклар тоже үстеләр. Стрелаларын йолкыдык инде без аларның. Өзеп алдык. Менә шулай иттереп, менә суганнар, субханалла, луковой мухтан кытылдык бугай инде. Аны кел сибеп, сулар сибеп, кел өстенә шулай иттереп үсеп киттеләр инде суганнар. Менә теге вакытны кара җир генә иде. Бер видеода төшергәнем. Все, җәйнең эссе матур көне. Бүген бик ямьле көн. Вот. Менә монда икенче төрле. Хәзер безнең сары чәчәкләр атып утыра. Все, бөтенегезгә бәхет, шатлык телим.